Тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Бүген 8 май көнне үзенең сәер һәм шул ук вакытта матур булган 40 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Батраев Ринат Әдгәм улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Эльвира, балалары Алмаз, Илназ, Руслан, Әтисәт һәм Шурина Радик тормыш иптәше Иркә, балалары Радамир, Арыслан, кайнатасы Рамил, кайнанасы Әлфия кытлап җылы теләкләрен юллыйлар. Яраткан тормыш иптәшем белән без бер авылдан. Кадерлем, авыл мәктәбен тәмамлап Радищево техникумында белем алуын дәвам итте. 2008 елның 11 октябрендә без гомерлеккә бергә булырга дигән вәгъдәләр бирешеп, матур гаиләбезне кырдык. Барыбызны да шатландырып бер-бер артлы 3 батыр улларыбыз туды. Бүгенге көндә кадерле кешем ерак Себердә мастер буларак эшләп килә. Сагынып кайткан әтиләре балалар белән бар вакытын үткәрергә тырыша. Аның хәленнән килмәгән эше дә юк. Олы мавыгуы ул тәмле иттереп аш пешерә белүе һәм аеруча балык тоту булды. Бер күрүдән үк Ринатның йомшак күңелле, әйтерсең бу дөньяның начар төсләренә манчылмаган, гомердә кирләнмәгән һәм усаллыкны белми торган фәрештә сыман тойдым мин. Шушы мизгелләрдә үк ул үзенең бик җитди һәм шул ук вакытта балаларга да таянырдай кеше булачагын аңлатты. Бүгенге көндә бер генә мизгелгә дә мин үз сайлавыма үкенгәнем юк. Киресенчә, тормышыма мең рәхмәтле булып, яраткан иремне хөрмәтләп, сөю һәм мәхәббәттә гомер кичерәм. Балаларыбыз да сөенеп туя алмый. Аның белән һәр чак гел уртак тел табып, матур аралашып яшиләр. Кадерлем, минем тормышымны серле әкияттә иткәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Киләчәктә дә, исәнлектә, саулыкта, балаларыбызның бәхетенә куанып яшик. Мин очраттым сине бушка түгел. Мин очраттым ярты җанымны. Һәр чак сиңа гына тарта күңел, сиңа бүләк итәм назымны. Яратам дип әйтер өчен сүзләр көн дә табам сиңа, кадерлем. Әле ярый, язмышында син бар, мин яратам сине, бәгырем. Бүген менә синең туган көнең. Кытлыйм мин дә, кытлый балалар. Алар да бит үз чиратларыннан сиңа бәхет теләп калалар. Бәхет янда, ерак эзләмә син. Бәхетең синең тулы гаиләңдә. Синнән дә юк кадерлерәк кеше шушы матур бик зур галәмдә. Яраткан кешем бар бу җирдә. Син бит ул, син генә алтыным. Елмаеп бер генә назласаң, югалтам сыман мин акылым. Йолдыздай балкыйлар күзләрең, кулларың иркәли тәнемне. Иреннәр иренгә тигәндә син генә аңлыйсың хәлемне. Барлыйсың, саклыйсың үзеңне. Син мине яклаучы, терәктә. Яратам мин сине, тик сине. Урын юк башкага йөрәктә. Кадерле әтикәебез, юктыр безнең өчен синнән дә ышанычлырак кеше. Син кем улы дип сорасалар әйтер идек. Карагыз, без әтием уллары булабыз дип. Без бит сиңа тышкы яктан да, эчке яктан да нык ошаган. Син эштән арып кайтсаң да беренче булып безнең яныбызга чабасың. Әнкәебез көнләшеп куйса да иң башлап безне күтәреп кушып аласың. Раббым, сиңа озын, саулыклы гомер бирсен. Без сине бик яратабыз. Без әле бик кечкенә дип, күрәмәти уйлыйсың. Бер ни дә аңламыйсыз дип үз ишеңнән сулыйсың. Ә без барысын да аңлап, тыңлап утырып торабыз. Алга таба да үскәчтән яшәргә ният кырабыз. Дә үсеп җитәрбез дә дим. Әтиебезгә бәхеткә кайтырбыз алып иң зурын машинасын бүләккә. Ә аннары син теләгән күлгә балык тотарга, без барыбыз җыелышып, өйрәнербез тын торырга. Я булмаса, җинау бергә футбол карарбыз әткәй. Урышса да, кышкырса да булды инде дип әнкәй. Бераз гына син көтәле, тиздән үсеп җитәрбез. Ни теләгән эшләреңне сиңа бүләк итәрбез. Ә хәзергә котлы булсын 40 яшьлек бәйрәмең. Бездән кабул итеп син ал матур теләк бәйләмен. Кадерле улым, син ярдәмчел, ышанычлы булып үстең. Хәзердә син улым, минем таянычым, терәгем. Минем өчен гел борчылып, бар туганнарыңны гел кайгыртып яшисең. Авырасам гел янымда булырга тырышасың. Шундый йомшак күңелле улым булганга мин бик бәхетле. Алга таба да безгә синең һәр адымыңа сыкланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Безнең киявебез Ринат кайсы яктан гына карасаң да бик булдыклы. Эш сөешән, уңган, шул вакытта тыйнак, якты күңелле ир егет ул. Һәм без аның шушы матур сыйфатларына сыкланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый булып калуын телибез. Кадерле киявебез, матур бәйрәмең, 40 яшь тулу көнең кутлы булсын. Туачак таңнарың, киләчәк көннәрең кояш кебек якты, нурлы булуын телибез.
Мәхәббәтең чишмә суыдай саф, бәхетең шомыр чәчәгедәй ак булсын. Яш гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. 40 яшь ул канатлы чак, җаннарда канат калсын. Җаннарда канат калсын да, давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәрбер көне бәхеткә алып барсын. Ринат, якыннарыгызның теләкләренә кушылып, без сезгә якты киләчәк, шатлык, бәхет, мәхәббәт тулы көннәр телибез. Һәм бәйрәм бүләге итеп, хәзерге җырны багышлыйбыз. Нәрсәгенә бүләк итим икән, иркәм сиңа туган көнеңдә. Әллә кая оча бүген күңелем, талмас канаты ямиңемдә. Әллә сиңа йолдызлар белән, төнге күкне бүләк итимме? Сиңа зәрешен абаганың, чәчәк аткан таңны көтимме? Яшәү көче биргән, иң кадерле газиз бер кешем. Бүләк итәм бүген иркәм сиңа, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Син бит миңа яшәү көче биргән, иң кадерле газиз бер кешем. Бүләк итәм бүген иркәм сиңа, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Болыннарда үскән бар гөлләрне сиңа бүләк итәр идем дә. Кырырлар шул алар мәңге сулмас, бер җыр туды йөрәк түремдә. Бер җыр туды миндә ул җырыма, куштым иркәм синең исемне. Бүләк итәм сиңа шул җырымны, төреп аңа йөрәк хисемне. Яшәү көче биргән, иң кадерле газиз бер кешем. Бүләк итәм бүген иркәм сиңа, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Син бит миңа яшәү көче биргән, иң